Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى اله واتباعه وسلم تسليما كثيرا ورضي الله سبحانه وتعالى عن امراء المؤمنين وخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الال والاصحاب والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله فاني اوصيكم ونفسي بتقوى الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп һәм нигъмәтләндереп торучы бердәнбер Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә барча мактауларыбыз, рәхмәт шөкерләребез булсын. Һәм мин шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм шәһадәт китерәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм аның яраткан колы. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһның рәхмәте белән җәй көннәре тәмамланып, без сезнең белән көз көннәренә кердек. Һәм инде әйе, җәй көннәре беткәч, уку башлана, уку елы башлана. Кемдер мәктәпкә бара, кемдер колледжга бара, кемдер институтка бара. Бу яхшы. Әйе, бу гыйлем алу. Һәм инде шуның белән кулланып, тагын бер тапкыр гыйлем алу турында. Гыйлемгә әһәмият турында һәм бигрәк тә балаларыбызга гыйлем бирү турында сөйләп узасы килә иде. Һәм Аллаһу субханаху ва тааля үзенең китабында Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва заккир фа инна зикра танфаул муъминин." Исләренә төшер ди. Һәм исләренә төшерү мөминнәргә файда китерә. Һәм менә бу искә төшерүләр, менә бу вәгазьләр безнең өчен файдалы булса иде. Без бу вәгазьләрдән, бу искә төшерүләрдән үзебезгә дәрес алып, үзебезнең тормышыбызга карап, үзгәрешләр, яхшы якка үзгәрешләр кертсәк идек. Һәм Аллаһу субханаху ва тааля Коръәндә үзенең китабында әйтә: "Һәл ястави аллазина я'ламун валлазина ла я'ламун?" Аллаһу субханаху ва тааля сорау бирә. Бер тигезмени ди, белүче һәм белмәү, һәм белмәүче. Бер тигезме белүче һәм белмәүче? Әлбәттә юк. Аллаһ субханаху ва тааля икенче бер аятында әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин ибадихил улама." Чынлыкта ди Аллаһтан куркучы бәндәләр ди, ул галимнәр, гыйлемле кешеләр. Гыйлеме булган кеше Аллаһтан курка. Гыйлеме арткан саен без тәкъвалык турында әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, эй иман китергән бәндәләр, тәкъва булыгыз ди. Аллаһка тәкъва булыгыз. Ә Аллаһ Тәгалә икенче аятендә әйтә, Аллаһка иң тәкъва булган кешеләр ди, ул гыйлемле кешеләр, гыйлем ала торган кешеләр. Чөнки гыйлем алган кеше ул Аллаһны таный. Ул Аллаһның динен белә, ул үзенең бу дөньяда булган максатын яхшырак аңлый. Әйе, әйттек, сентябрь ае башлану белән мәктәпләрдә укулар башлана. Институтта уку башлана. Әйе, ул уку да кирәк. Бу дөньяда яшәр өчен, эшләр Эшләр өчен ул да гыйлем кирәк. Ләкин бар икенче төрле гыйлем. Бар икенче төрле гыйлем. Аллаһу субханаху ва тааля безгә иңдергән гыйлем. Ул безне барлыкка китерде. Ул тирә-ягыбызда булган бөтен әйберләрне безнең өчен яратты. Ва хуаллази халака лакум. Ул шул кем сезнең өчен яратты. Күкләрне, җирләрне. Һәм Аллаһ Тәгалә иңдерде үзенең динен. Китаплар иңдерде. Җибәрде пәйгамбәрләр, ул пәйгамбәрләр үзләренең үрнәкләре белән безгә өйрәтте ул динне. Һәм безгә җәмәгать, менә бу шәһәрдә ничә мең кеше яши, шул 200 дән артык мең кешедән менә безгә бу динне күңелебезгә бирде. Безгә һидаятен бирде. Бу без Аллаһны таныдык. Без Аллаһ Тәгаләгә иман китердек, без мөселманнар булдык. Ә нинди булырга тиеш мөселман? Ә кем ул мөселман? Нәрсә ул ислам дине? Намаз гына уразамы? Юк. Намаз белән ураза гына түгел. Аллаһ Тәгалә бу дөньяны барлыкка китерде. Аллаһ Тәгалә сине барлыкка китерде. Һәм бирде китап, ул китапта бөтен әйбер бар. Ул китапта бөтен әйбер бар. Бу дөньяда синең бәхетле буласың киләме? Бәхетле буласың киләме бу дөньяда? Килә, әлбәттә. Кемнеке килми бәхетле буласы? Ләкин аның өчен гыйлем алырга кирәк, Аллаһның динен өйрәнергә кирәк. Синең бу дөньяда дөрес яшисең киләме? Килә, кемнең дөрес яшисе килми? Динне өйрәнергә кирәк, Аллаһның гыйлемен өйрәнергә кирәк, Аллаһның динен өйрәнергә кирәк. Безнең мөселманнар, без үзебезне мөселман дибез. Безнең максатыбыз нинди? Безнең максатыбыз нинди? Ахыр максатыбыз җәннәткә эләгергә. Җәннәткә эләгер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Гыйбадәт кылырга кирәк. Ихлас булырга кирәк. Ә гыйбадәт бул, гыйбадәт булсын өчен, гыйбадәт дөрес булсын өчен, булсын өчен, ихласлык булсын өчен нәрсә кирәк? Гыйлем алырга кирәк. Һәр нәрсәнең башында гыйлем тора. Һәм имам Бухари әйтә үзенең китабында нәрсә ди? Әл-илму кабләл каули вәл амәл ди. Гыйлем ди, ул сүз һәм гамәл алдыннан торырга тиеш. Ә безнең кызганычка каршы киресенчә. Без сөйлибез, без нәрсәдер эшлибез, ә гыйлемебез юк. Гыйлемебез юк. Ниндидер темаларга кереп китәбез. Кеше белән бәхәсләшә башлыйбыз. Менә болай кирәк дибез, менә шулай килде, шулай дөрес дибез. Берәр китап ачып укыганың бармы шул тема буенча? Юк. Кемнәндер ишеттем генә, анда нәрсәдер кемдер әйткән иде, шуны әйтәм. Шуңа күрә дөрес гыйлем алу юк. Син кемнәндер ишеттең, кемдер сиңа әйтте, бу гыйлем алу түгел. Бу сүз йөртү. Гыйлем алу төпле була ул. Гыйлем алу ул вакыт таләп итә. Гыйлем алу ул укытучыны таләп итә. Гыйлем алу ул сабырлык таләп итә. Аллаһ субханаху ва тааля шулай ук үзенең китабында әйтә: Я әйюһәлләзина аману ку анфусакум ва әһликум нара. Иман китергән бәндәләргә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: Әй иман китергән бәндәләр, саклагыз үзегезне. Саклагыз үзегезне һәм үзегезнең гаиләләрегезне уттан, ди Аллаһ субханаху ва тааля. Ә ничек син үзеңне һәм үзеңнең гаиләңне уттан саклый аласың? Гыйлем алып. Гыйлем алып, Аллаһның динен өйрәнеп һәм ул гыйлемне үз тормышыңда кулланып. Менә шулай иттереп син үзеңне һәм үзеңнең гаиләңне саклый аласың уттан. Ә ул утта нәрсә була? Аллаһ Тәгалә әйтә, ул утта растопкой которого будут люди и камни ди. Куркыныч. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, саклагыз ди үзегезне шул уттан. Һәм үзе һәм үзегезнең гаиләләрегезне. Шуңа күрә иң беренче булып Аллаһ Тәгалә әйтте, үзегезне һәм без үзебез гыйлем алырга тиешбез, динне өйрәнергә тиешбез. 10 ел үземне мин мөселман дисең. 20 ел үтте, син үзеңне мөселман дисең. Ә нәрсә үзгәрде бу 10 елда? Кайсы гыйбадәтең яхшырды синең? Кайсы гыйбадәтең күбәйде синең? Кайсы якка холыгың үзгәрде синең? Сорау бирик һәм исебездә тотыйк. Һәрбер әйбернең башында гыйлем тора. Нәрсәдер әйтер алдыннан, ниндидер сүз әйтер алдыннан гыйлем кирәк. Нәрсәдер эшләр алдыннан гыйлем кирәк. Ул гамәл дөрес булсын, ул әйткән сүз дөрес булсын дип. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтә, талабул илми фаридатун аля кулли муслим. Бу мәшһүр хәдис. Пәйгамбәребез әйтә, гыйлем алу һәр мөселман өчен фарыз гамәл, фарыз булып тора ди. Ә без карасак дәресләргә ничә кеше йөри? Монда бәлки меңгә якын кеше утырадыр. Ничә кеше дәрескә йөри? Бик әз. Бу бинада хәзер менә монда утыра меңгә якын кеше. Һәрберсендә бер генә бала дип шутласак та, мең бала димәк бар. Әле кайсындадыр өч бала, кайсындадыр биш, кайсындадыр алты. Кая ул балалар дәрестә? Нәрсә ала ул, ул бала? Гыйлем тәрбия, дини тәрбия аламы? Дини гыйлем аламы? Мәчеткә киләме ул? Мәчетнең нәрсә икәнен беләме ул? Коръәнне укый беләме ул? Сорау. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ук әйтә: "Куллукум ра'ин ва куллукум мәс'улун ан ра'иятихи" ди. Сезнең һәрберегез ди көтүче, Һәм һәрберегез үзенең көтүе өчен соралачаксыз, ди пәйгамбәребез. Ир кеше, әти кеше, ул үзенең гаиләсе өчен соралачак кеше. Һәм галимнәр хәтта әйтә, кыямәт көнендә Аллаһу субханаху ва тааля синең балаңнан хисап алганчы синнән хисап ала. Иң беренче син җавап бирәчәксең. Әти кеше. Үз балаң өчен. Ни өчен? Баланың тәртипсез яки тәртипле булуы кемнән торды? Синнән торды, әтидән. Балам, баланың гыйлем алдымы, алмадымы кемнән торды? Синнән, әтидән. Әгәр дә син бәләкәй чакта аңа тәрбия орлыклары, гыйлем алу орлыклары салсаң, ул орлыклар үсеп чыгар иде. Әгәр дә үсеп чыкмады икән, син гаепле. Еш кына киләләр әти-әниләр, менә балам мондый, балам тегенди, зарланалар. Сорый башлыйсың. Синең балаң берәр ислам дине турында берәр нәрсә беләме, өйрәндеме? Йөрдеме берәр дәресләргә? Юк, йөрмәде. Йөрмәде. Йөрмәгәч нинди нәтиҗә була? Әгәр дә аның гыйлем, аның дин гыйлеме юк, аның дин тәрбиясе булмаса, нинди нәтиҗә булыр соң? Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ук әйтә, һәм бу хадис безне өнди тәрбияләргә, тәрбия бала калдыруга. Пәйгамбәребез әйтә, "Иза мата ибну Адам, инкатаа амалуху илля мин салас." Адәм баласы үлгәч ди, аның гамәлләре өзелә, туктый, мәгәр өч кешедән кала. Һәм әйтә, садакатин җария. Шул кеше кем? Садака җария калдырды, дәвамлы садака калдырды. Төзеде берәр нәрсә, һәм кешеләр аның белән файдалана икән. Ул үлгәч тә аның ул аның өчен әҗер савабын ала. Әу илмин юнтафау бих, яки ул гыйлем калдырды, өйрәтте кемнедер. Үзеңнең балаңны иң беренче кеше үз гаиләсеннән башларга тиеш. Өйрәтте үз баласын, үз хатынын, үз оныкларын. Өйрәтте, хәерле гыйлем калдырды аларга. Ул кеше үлгәч тә, ул балалар, ул оныклар, ул гыйлемне кулланган саен сиңа әҗер савап килеп тора. Һәм ахыргысы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Әүвәләдин салихин ядъу ләһ." Яки ди өченчесе, ул ди тәрбияле, хәерле бала ди, кайсысы үз әтисе әнисе өчен дога кыла ди. Дога кыла. Бер яктан караганда шундый гади генә әйбер булып тоела, име? Син вафат булдың, синең балаң синең өчен дога кыла. Менә монда залда утыручылар, мәчеткә килүчеләр арасында да, әлбәттә, бар кемнәрнең әти-әнисе вафат булды, име? Хәзер сорау бирәм шундый. Көн саен догада әти-әниегезне искә төшерәсезме? Көн саен. Шуңа күрә җәмәгать менә шулай бер тапкыр бер егетләр белән сөйләшеп утырган. Утырганда бер егет бар иде, име, аның әнисе вафат иде. Беләсезме, килеп аннары нәрсә әйтте, уже бөтен кеше таралгач, хәзрәт ди бит, чыннан да ди, бик сирәк искә төшерәм ди. Әле үлгәч, вафат булгач, әти-әни кеше искә төшерә, ләкин еллар үтә, үтә онытыла башлый. Һәм шуңа күрә менә шундый бала үстерер өчен син вафат булгач, 10 елдан соң да, 20 елдан соң да сине догага истә төшерсен өчен һәр намазда тырышырга кирәк. Күпме, күпме балалар бар, күпме балалар бар, күпме кешеләр бар үз әти-әнисен хәтта исән чакта да искә төшермиләр. Һәм шуңа күрә, әгәр дә без үзебез вафат булгач, телибез икән, безнең өчен дога кылсыннар өчен, безгә әҗер савап килсен өчен, без үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең оныкларыбызга хәерле, файдалы гыйлем калдырырга тиешбез һәм аларны диндә ныклы иттереп тәрбияләргә тиешбез. Һәм шуңа күрә һәрбер кеше, һәрбер мөселман иң беренче чиратта үзен карарга тиеш, үзен тәрбияләргә тиеш, үзе гыйлемгә омтылырга тиеш. Бу диндә ныклы, ныклы булырга тиеш. Һәм аның өчен гыйлем кирәк. Һәм инде икенче чиратта үзенең балаларын, үзенең гаиләсен онытмаска тиеш. Балаларны да тәрбияләргә кирәк. Һәм инде әгәр дә без карасак, нәрсәдән башладылар? Бездән яхшырак булган кешеләр, сахабәләр, табигыйннар, алар нәрсәдән башлады? Алар башладылар үзләренең балаларын Коръәндә тәрбияли башладылар. Һәм шуңа күрә үз балаларыбызны, алар әле кечкенә, аларның хәтерләре яхшы, аларга Коръәнне өйрәтергә кирәк. Аларга Коръәнне өйрәтергә кирәк, чөнки менә хәзер алсак, кемгәдер 30-40 яшь ятлап карагыз, авыр диябез сразу, истә калмый диябез. Ә баланыкы истә кала. Һәм шуңа күрә яшь вакыттан ук балаларны Коръән гыйлемен алуга юнәлдерергә кирәк һәм аларны аларга яраттырырга кирәк Коръәнне. Һәм әгәр дә бала яшь чакта, бәләкәй чакта Коръәнне өйрәнсә, ятларга өйрәнсә, аннары олыгайгач та аңа җиңел була ул. Һәм табигыйннарның берсе шулай әйтә торган була, бу өммәттә ди бәрәкәт югалмас ди, әгәр дә бу өммәт балалары ди Коръәнне өйрәнсәләр ди. Әгәр дә балаларыгыз ди Коръәнне өйрәнүдән туктаса, бәрәкәт тә китәчәк. Один из табиинов говорил такие слова: «Эта община не перестанет пребывать во благе, пока будет обучать своих детей Корану». Һәм инде беренче чиратта, әгәр дә без балаларыбызның бу гыйлемгә омтылуларын телибез икән, без аңа үзебез дә омтылырга тиешбез. Үзебез дә укырга, тырышырга тиешбез, өйрәнергә тиешбез, чөнки беренче чиратта бала өчен үрнәк ул әти-әни. Һәм инде Әбу Һурайрадан килә хәдис, ул әйтә, кыямәт көнендә ди, үз баласына Коръәнне өйрәткән, үз баласына Коръәнне ятлаткан әти-әнигә таҗ кидерерләр ди. Һәм ул ташта, таҗда булган бер, бер таш бөтен бу дөньяда булган бөтен нәрсәдән дә яхшырак һәм кыйммәтрәк таш. Һәм алар сорарлар ди кыямәт көнендә, нәрсә өчен бу безгә бирелде? Һәм аларга әйтелер ди, сез үзегезнең балагызны Коръәнгә өйрәткән һәм ятлаткан өчен диелер. Һәм инде үрнәк булып безнең өчен тора, бездән безнең галимнәребез, безгә бездән алда булган, без, безгә кадәр яшәгән табигыйннар, сахабәләр һәм имам Аш-Шафии, имам Аш-Шафиины генә алсак, Һәм минем нәрсәгә игътибар бирәсе килә? Беренче чиратта, әйттек, үзебезгә, үзебезне гыйлемгә омтылырга тиешбез. Үзебез омтылырга тиешбез гыйлемгә һәм икенче чиратта балаларыбызга моны яраттырырга, балаларыбызга гыйлем бирергә тиешбез һәм беренче чиратта инде Коръәннән башлыйбыз дидек. Һәм әгәр дә без карасак аларның тормышларын, алар бөтенесе дә Коръәннән башладылар. Һәм имам Шафи'i әйтә үзе турында, мин ди Коръәнне ятлап бетердем миңа 7 яшь булганда ди. 7 яшь булганда аңа ятлатканнар һәм ул ятлаган. Һәм аннары мин хәдисләрне ятлый башладым ди. Чөнки яшь чакта монда ул ятлауга әһәмият бирә. Чөнки яшь чакта ятлау, нәрсәдер аңлау, нәрсәдер уку җиңелерәк. Аннары бер 10-15 ел үткәнгә караганда. Һәм шуңа күрә менә яшь чакта, бәләкәй чакта алынган гыйлем, ятланган гыйлем ул менә ташка язган кебек. Ташка язган кебек, ул озак тора. Выученные в детстве знания – это как высеченный узор на камне. Он долго стоит. Озакка кала ул. Һәм шуңа күрә үзебезнең балаларыбызны бу дингә мәхәббәт тудырыйк үзебезнең балаларыбызга. Коръәнгә карата мәхәббәт тудырыйк. Аларны, аларга гыйлем бирик, аларны ныклы кылыйк. Һәм имам Шафииның тагын сүзләрен китерәсе килә. Ул әйтә: "Мән ләм язук зуллат тааллуми саатан." Кем ди бер генә сәгать булса да гыйлем алуның авырлыгын тотма, э, тотып карамады икән ди, Тәҗәрра'a зулләл җәһли тулә хәятихи. Ул ди гомер буе җәһиллек тәмен тотачак ди. Тот, кто не попробовал вот эту горечь, трудность получения знаний хотя бы час, он будет, он будет пить горечь незнания, джахля всю свою жизнь. ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته һәм, һәм кем ди мәхрүм калды гыйлем алудан яшь чакта аңа ди дүрт тәкбир әйтте кайчан дүрт тәкбир әйтәләр җеназада чөнки әгәр дә кеше яшь чакта бәләкәй чакта гыйлем алмады икән олыгайгач инде авыр була Һәм шуңа күрә без тырышырга тиешбез үзебездән башлап һәм инде балаларыбызга гыйлем бирүне. Коръәнне яраттыруны. Аның савабы зур. Һәр укыган хәреф өчен кеше савап ала. Өйрәткән кешесе дә савап ала. Тыңлаган кешесе дә савап ала. Һәм бәрәкәт була. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.